Яңаусы авыл җирлегендә соңгы елларда һәр ел сайын республика программасы ярдәмендә күләмле төзекләндерү эшләре үткәрелә. Моңа кадәр Яңаусы гомуми белем бирү мәктәбендә, авыл яныннан агучы елга салынган күпердә күләмле төзекләндерү эшләре башкарылды. Быел ниһаять авыл мәдәният йортында да капиталь төзекләндерү эшләре башланып китте. Мөмкин дә инде күреп торганча клубта ремонт бара. Бу программаларны инде без күптәннән көттек. Без моңа бик шат, бик сөенечле әйберләр. Авыл инде картая дип әйтеп булмый, һаман да алга таба барабыз, яшәрәбез. Бик сөенәбез бу программалар өчен. Мәдәният йортында бүген кызу эш кайный. Төзүчләрнең кайсы бинаның тышкы ягында, кайсы эштә һәрберсе үзенә беркетелгәнне эшли. Алар төзекләндерү эшләрен билгеләнгән вакытка төгәлләргә ашыга. Авылның нәкъ уртасында урнашкан мәдәният йорты бик тиздән балкып, авылга үзгә бер ям биреп торачак. Гомумән бөтен авыл белән көттек бу ремонтның безгә килеп җиткәнен. Ниһаять менә егетләргә күз тимәсен, күздә ярмый. Мөсим төзелеш оешмасы егетләре башкара әлеге ремонтны. Бик уңган булган егетләр әфәрин генә диясе килә. Яңаусы авыл җирлеге башлыгы Галина Романова да программалар авылларның йөзен үзгәртүгә зур ярдәм итә дип билгеләп үтте. Благоустройствосы да инде үзебезнең көч белән эшләнә, безнең техперсоналлар һәм шушында эшләгән бөтен бюджет кешеләре белән без инде аның территориясын чистартуда, аңа мотор чәчкәләр урнаштыруда безнең өскә кала, ансын үзебез ландшафт белән әзрәк шөгыльләнеп моторларбыз дип торабыз инде. Татарстан президенты искәрткәнчә, бүген республикада гамәлгә ашырылучы программаларның күбесе авылларны үстерүгә юнәлдерелгән. Нәтиҗәдә озак еллар ремонт таләп иткән социаль әһәмияткә ия биналар, юллар проблемасы уңышлы шишелеш тапты. Фәрдә Гантинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.